Benim studentlerim varsa da rejissör Лек Валейш бар иде, Сайфуллин бар иде. Менің выпускым келгештен ларға, театрға, салаватқа. Ферден Акасимна, сізді оқыған оқушылар шул тиклім күңіл, шын күңілділер, кен күңілділер рахат олар білен ішілеуі дей. Аяты шылау отат туды. Жылының сентябрь айы. Дөньяк Кавказдағы Эльбрус тауының хәтәр һәм сикілтәлі юлында бір жеңіл машина юл хәлекәтенә ұшырып. Бу фажиға турында шунда ук Советлар Союзының күп кенә масса күләм мәгълүмәт чаралары язып чыга. Котышкыш, аяныш хәл. Фажигәдә 20-нче гасыр совет чыры милли әдәбиятының иң бөек әдипләре: Шыңгыз Айтматов, Рәсүл Гамзатов, Кайсын Кулиев, Мустай Кәрим һәм аның хатыны Рауза зарар күргән икән. Алда утыра Роза апа. Шунан шофер китерә дә Роза апаны бәрә агачка. Шулай итеп машина туктап кала. Шулай итеп бөтенесе дә исән калалар, әз генә легкие ушыплар белән калалар. Роза апа весь җибәрелгән була. Шунан клиническая смерть диләр инде. Шунан минең кулына еткәч тотынгач җибәрмә, ушына да килә алмай. Мин төн-төннең буе утырдым шулай. Шунан миңә әйтәләр, кайтырга кирәк. Хәзер мой укол сделаем, отпустит она. Не надо отпускать меня там. Она от меня силу набирает. Шунан миндән күч җыя ул. Шунан төннең буе утырдым. Кулым дитте, зәңгәрләнеп китте. Хан төшмәй уша кулга. Шунан соң иртән шәк күземне ачты да, аны Роза апа, син кем ди? Татарча гына әйтә. Шунан әйтә, мин Фәрдүнә. Шунан кайдан? И все. Рауза Каримова ярты елдан соң гына аякка баса. Фажигадан соң аның яралары бик озак төзәлә. Вакытлар узуына карамастан, Рауза ханым гомере буе ул котышкыш кара төнне кулын тотып чыккан яшь кенә кызга Фәрдүнәгә рәхмәтле булып яши. Миңа ул вакытта үлемне җиңәргә фортуночка ярдәм итте ди ул. Шулай итеп, Фәрдүнә Касимовага фортуна, уңыш китерүче бәхет алиһәсе исеме ябышып кала да инде. Көндә киләләр, Расул Гамзатов на колене баса иде дә, тубыгына басып, караватына тотына иде дә. Роза ханым, выживи только, хочешь я перед тобой поклон сделает вся авиация, весь военно-морской флот. Хочешь, все поклон сделают тебе. Это только выживи, мля шунды. Бу вакыйга аның тормышын тулысынча үзгәртә. Ул Уфадан Нальчик шәһәренең рус театрына эшкә килгән 20 яшьлек яшь актриса. Мәскәүнең иң абруйлы ГИТИС театр институтын бетергән белгеч. Рольләре дә күп, эшендә җитәкчелек хөрмәт итә, тамашачылар да ярата. Театрда гомумән һәрбер артистның язмышы үзенчә. Берәүләр бик нык кереп китәләр һәм үз урыннарын табалар. Фәрдүнә дә шундыйлардан. 7 ел эчендә үзенең театрга кирәклеген исбатлый. Әмма эшеннән һәр көн диярлек туган йортын, әти-әнисен, дусларын сагынып яши ул. Шуңа да ватандашлары белән очрашканнан соң аның йөрәгендә зур шөбһә тирән тамырларын җәйә башлый. Ничек кайтып китәргә? Һәм кая барырга? Мәскәүгәме, әллә туры Уфагамы? Бу сорауларга җавапны ул бер ел дәвамында эзли. Һәм дөрес җавапны аңа йөрәге әйтә. Менә күземне йомдым да, әйтәм, Красный площадьны күрмәйм. Шунан только мин бой часов слышу. Шунан Уфада үземнең моңымны, башкорт киләрен, башкорт татар киләрен ишетә. Үземнең телемне. Шунан юк, кайтам. Thank you.
Фердуне Касимова өчен бу җиңел адым булмый. Ләкин ул авырлыклардан куркып яшәргә өйрәнмәгән. Бөек Ватан сугышы баласы бит. Сугыш башланганда Фердунегә нибары 7 яш кенә була. Ләкин 41 елның 22 июне аның хәтерендә мәңгегә тирән эз калдырган көн. Сабантый көне. Сабантый 41-нче ни 22 июня шуннан безнең районный центр бит инде. Авылдан киләләр, бөтен авылдан киләләр, кыңгыраулар таккан, нигә арбага тиягәннәр семьяларын бик матур итеп җыенып Сабантыйга килә. Безнең өй урамыбыз тула иде менә ул ниләр белән, атлар белән кыңгыраулы. Шуннан безнең халык бик ярата бәйрәмне. Шул тикле матур киенеп, гармоннар белән киләләр Сабантыйга. Кинәт көн кап-караңгы булды да куйды. Шуннан тузан китә башлады. Кара тузан. Шуннан урамны чыктык та, нигә Сабантыйга барабыз. Сабантыйга барганда, шуннан мәктәп аша, мәктәп йорты аша барырга кирәк. Шуннан менеп кенә киттек анда. И вдруг менә бу караңгы тузаннар белән халык килә. Сабантыйдан кире киләләр. Әнкейте нәрсә булды, берсе дә бер нәмә сөйләмәй. Бик мрачный, кайгылы халык килә, масса килә. Шуннан соң туктатып берсә әйтте: "Не, менкей, туганым, сугыш башланды", диде. Әткәйне җибәргәндә сугышка ни без йөгереп озатып бардык. Без яратайдык машина исен, әткә исе дей торган иде. Машинага халыкны тиеп китте, и басу капкасына тиклем бардык. Артыннан йөгереп, бүтән ниләр балалар йөгерәбез инде. Касим абый, Касим абзы китә сугышка, менә әбит. Шуннан соң нинең басу капкасы төбенә тиклем бардык. Шуннан басу капкасының кертәсенә менеп утырдык та. Шуннан апам белән икәү әйтәбез, без сугыш беткәнче шушында утырабыз әткәйне көтеп дибез. Нәкъ менә шушы елларда аны язмышы әкренләп театр дигән иҗтиһатка әзерли башлый. Беренче спектакльләрне дә режиссер буларак ул үз районында Балтачта үз авылдашларына куеп күрсәтә. Авыл халкын ачлыктан, караңгы уйлардан, авырлыклардан аз гына булса да арындырыр өчен. 7 яш китте бит инде. Шуннан үзем язам. Имеш, утыралар хатыннар, җырлап утыралар, сез утырыгыз. Зур сәке бар менә ни. Шул сәкенең шаршавы бар. Шаршау, кызыл шаршау, шунда чәшкәләр каплана. Шуннан соң шушыны ачып, ни, занавес эшләйбез. Шуннан тәрзәгә, нигә, ишеккә стучать итәләр. Шуннан хатыннар ышаналар. Кемдер килгән? Авыл хатыннары бит инде. Они не знают, что я придумала спектакль, Эвит. Шунан не дилер. Уф, Алла, кем былыр, кем былыр, кем койткан? Может, бір-бірер солдат койткандыр? Шунан сан бір хотын айта. Юк, фашистлар килгендер, дей. Айттылар бит, Мәскәу яга килеп жеткенлер, дей. Бізге дә килеп жеткенлер, фашистлар, фашистлар. Шунан сан айта. Не, Мәфтуха апа, не, ош әлі еріңні алып койттық, дейп, кышқыра бірсе. Шунан айталар. Кем бу бит безнең ни, безнең кешеләр. Шунан чыгып карасалар, кулы да юга, яда юк имеш. Бер хатынны специально киендердем ирләр киеменә. Кулы юк, аяклары бәйләнгән. Шунан носилкага салып китеп мендерәләр.
Шунан барсы да кушаклайлар тегене, елайлар, эбит, ой, кем койткан, уже поняли, оңладылар спектакль икәнен. Туры килеуі дә керек бит. Фердуне 10-шы сыйныфны тәмамлаған йылны Уфаға милли республикалар үшін артистларны әзірләу мақсатыннан ГИТИС, Мәскәудәге иң абруйлы театр институты оқушылар жия деген хәбәр ине. Шулай итеп киттім ГИТИСқа. Киттім ГИТИСқа келдім. Әйбет, но утрам әйбет хәзір. Яулықты салмайым, маникюр ішлемейім, иріні бұямайым. Мен ұқырға келдім Мәскеуге. Мәскеу бұза дейлер, әреттен шығасың дейлер. О, юқ, бүтін істәді ақазымай. Газет оқиым, трамвайға барсам да, метрода барсам да, кел китап білен жүрген болам. Шулай етіп, Борис Владимирович білен мене, Бибиков білен Пыжова, біздің оқытушыларымыз болды. Мен барғанша уже 38 национальный студия шығарғандар. Шулай етіп, Мәскеуде оқы бітіргеш Фердуне Касимова Нальчикка Рус театрына ішке орнаша. Ләкин ул үз милләте үшін, аның яқты киләшәге үшін, тілі, мәктәпләре, ғымумен татар деген халқы үшін үз язмышын, үз тұрмышын сарыф итәргә әзір. Шуңа күрә дә Уфаға кире әйләнеп кайткач, нәқ менә милләт пәрвәр татар актрисасына Уфаның Дәүләт сәнғәт институтында милли театрлар өчен кадрлар әзерләүче беренче бүлекне оештыру тапшырыла. Фердуне Касимова бу эшкә җиң сызганып тотына. Дорогие мои, молодцы. Молодцы. На экзамен приду. Набор шлядок. Бірінші шлядок режиссерская кафедра, то есть режиссуру и мастерство актера деген театральное отделение набрали. И вот эти жиды кіші алдық. Конкурс білен. Куп келділер. Бір урынға, это 15 кіші болды бір урынға. Мен бірінші шлядым. Утбурской группу собрала. 13 кіші кетірділер. Утмурт тілін үйрене башладым. Олардың шунан соң национальные группалар білен үшлегенде не керек бетінде олардың өз тілләрі. Шунан өз тілләрін қой, көбісі русшағына сөйләше. Шунан енді мен наказываю, все, только утмурт тілінде өзімді сөйләше башласам утмуртша. Шунан утмуртның культурасын башладым. Йырларын, биюләрен, уйыннарын, дәрес біткәштен жиылып отырып, йырларын йырлай едік, утмуртлардың. Шунан соң сөйләшә едік. Олардан соң әзірлә, алдым Коми студияны. Коми асессорға барып жиындық, әбет декан білен, Кусиба білен бардық. Шунан, и вдруг онда әйтәләр, бізге русскоязычный әзірләгіз. Ушым кетті, мен әйтәм, йоқ. Біз национальный кадрлар әзірлейміз. Һәрбер республиканың үз тілендә. Йәйге эссе көн. Кояш сагау кыздыра. Урамда бер ян да юк. Тып-тыныс. Кайсакта авылдың осында итергәне генә ишетеп калына. Бүген авылда тыңлау була. Бүтә авыл Құлтай елған! Наза ана қалы, наза ойна, наза яна, наза ұлған! Қара! Артистен! Ойылмайды! По-настоящему, если даже маленький момент, ты изображаешь птицу или там животное, но тебе в это время нужно полностью перевоплотиться и мгновенно снять все это, а потом самому посмеяться. Я очень рада, что молодежь приходит на театральный факультет, что вы набираете национальные группы для национальных театров и для русского, и для башкирского, и для татарского. И вы набираете и для чувашской для театра, потому что в Чувашии очень много здесь талантливых актеров, людей. Работайте побольше на
национальные театры. Русские театры уже есть, и они будут, конечно. Вот. Так что удачи желаю. Рахмет, Вартнагасимна, рахмет. Татар театры ашу турында мында сөз кеттенде. Шунан миңа келелер, ней, мүдәрис деген директор бір енші башлады. Шунан артистлары йоқ, нелері йоқ. Вот мен татар театры ашам. Әйбет. Ауыл решил татар театрын ашып, өзіні кейтерге енді. Частный театр. Шунан мен мүдә ұл мүдәрисов қайтты, менді мен әйтем. Әгер де театр ашырға жиынсаң, син институтқа жиына бор, уқытып, высшее образование білен аш. Һәр бер республикада төрле театр булырга тиеш. Шунан Утбурскида булырга, Марилар күп, Марийскида булырга, Татарский булырга тиеш. Шунан но укытырга кирәк аларны. Шунан соң хозрасчетка набрали группу. Шунан әй ни бу әйдә директорга керәйк, сөйләшәйк дим. Шунан ректорга кердек, ректор ризалык бирде. Хозрасчет белән ана шулай итеп группа создавать итә башладык. Шулай итеп, ни, ул группаны укытып чыгардык. Әйбит, 2 елдан уже Қозанға гастрольға бардык ул группа белән. Арнакасимнан алган мәктәп ул бит театр мәктәбе генә түгел, анда тормыш мәктәбе дә бар. Менә шәхсән минем үземә Арнакасимны укыган вакытта бик матур, бик кирәкле сүзләр әйтте. Бик иртә әниемне югалттым мин. Шуңа карамастан Арнакасимны булай диде: "Ирина, син буйыгып тәрәзәгә карап утырма. Син профессияңны бик дөрес сайлагансың. Син шушы юлны сайлагансың икән, син зур актриса булырга умтылырга тиешсең" дип әйтте. Бу бит укытучы белән студент арасындагы сүзләр түгел, бу әни белән кыз арасындагы сүзләр булырга мөмкин. Бәхетлебез, чөнки ул безнең иҗади әниебез. Безнең тормышта үзе безнең әниебез булса, ул безнең сәхнәгә чыгарган улы, иҗади юлга чыгаручы безнең яраткан әниебез. Фәрдүнә Касимова Башкортстанда гына түгел, гомумән Россиядә театрлар өчен актерлар, режиссерлар әзерләүче төп белгечләрнең берсе булып санала. Аның укучылары бихисап, бөтен милли республика театрларында хезмәт итәләр. Сәнмә Фәрдүнә Касимова, сәламмы, сәламмы. Ой, рәхмәт, ялгыр. Фәрдүнә Касимова безне беренче чиратта кеше булырга өйрәтте. Ул инде артист була алырсыз, ә менә кешелек сифатларына, гомумән дөньяда ничек үзеңне тотырга, ничек яшәргә, ул без бит инде 10-нчы класстан чыгып киткән авыл балалары шәһәр аурусына эләгәбез, шәһәр атмосферасына. Һәм инде киләчәктәге тәрбия менә шундый олы, якты кешеләрдән тора. Минем язмышыма инде мин гомумән рәхмәтлемен язмышыма, бәлки менә шундай якты кеше очрамаса, мин артиста булып китмәгән булыр. Артистның шын талантын, аның тамашачыга тәсир итү көчен, сирен бары шын режиссер гына аңлый ала. Шундый режиссерларны күрә алу, аларны үстерү, әзерләү үзенә күрә бер бик зур вазифа. Бу осталыкка өйрәткән кеше һичшиксез зур талантка, олы йөрәккә ия булырга тиеш. Аны үз эшенә бирелмичә, битараф кына, мәхәббәтсез эшләп булмый. Эшен бик яратам шул. Мин үзем авыл малае, бәлки генә авыл малае, театр фәлән күреп үскән кеше түгел. Тем не менее, шулай булса да, аның белән очрашкач, театр белән
мабығып кеттім аның білен. Ол мені үземелін тартты. И мен кіріп кеттім, иранып кеттім. Шыннан почти специалист қайланып кеттім. Критикка театральны, аның білен бірге театрға әр вақыт дерімінде. Ол аның дәрісәріні барат тұрғаны әр вақыт дәрісәрінде отырар едім енді. Шыннан студентлер еге келелер, олар білен сөйләшіп. Evet, şolaytıp, kengişler de bir üstüre atırgan eminde üzümşe anırgan ol bit teatral ne zirtilinin kengişi koy vaqıtta tozı yarap koya. Evet, şunday, ne bilen eminde şolaytıp, müne neçe yıl şolay teatr dünyasında yaşı bizim deykev. Сақтаға мен кештін бүтін өзімнің студентларымның спектаклі есіме түрші Зүлейха әйбет шул теклім мат матур тұрмыш қырдылар шушы сәхнеде матур тұрмыш қырдылар шушы сәхнеде һәм өзлерінің тұрмышларында да матур тұрмыш қырдылар мен сақланам шатланам мына бұндан мен қорап тұрдым ана шында Onda bastım da. Bəxtli buldum. Çünki bütün dünyanı, bütünsünü kurdum. Bütünsünü anladım. Ağırlığında, şiirlərində, abidalarını da, kreşini de, künçillikini de, bir ağır kuşuruğu. Bütün üstünde kişirdim. Allah'a şükür bütün üstünde buldum. Улыбка. Yılmayu. Yoğaltmasqa yılmayuını studentlarıma aytam. Yılmayuını yoğaltmağız. Sen kin kongüllü bulığız. Bar kışırga da. Gafu itebiligiz. Вот. O pedagog gafu itebilirge kerek. Pedagog esli bir studenti yaratmayınşı, kova ikenşitke, ol dürüst tügül, yaratmasan da. Min koy bir vaqıtta eybirlerde iberiştirdim studentlarga. No, ikinşi künni kuşaklap aldım. Мен оларны яратам, құшақларға балаларым шекілі көкірегіме, яқын кетірірге, ирегіме.